MTV. Хәерле сәгатьтә, дуслар, исәннәрмесез, саулармысыз? Тагын килдем мин, Рифат Зарипов, сезгә җырлавы тапшыруын кызык итеп, күңел иттереп, матур иттереп уздырыр өчен мин кирәк һәм кызык уенчылар кирәк. Уенчыларыбыз белән дә танышып узыйк әле. Минем уң ягымда чибәр, гүзәл, сылу затлар Лилия Хайруллина һәм Диана Гиззатуллина. Алкышлап алыйк әле кызларыбызны. Кызлар, кәефләр ничек? Әйбәт бик. Шәп. Исән сау гына килеп җиттегезме? Әйе, Аллага шөкер. Йоу дип тә. Йоу! Йоу дип тә куя Лилия. Чыннан да кәефләр күренеп тора, әйбәт икән, шәп икән. Һәм сезгә каршы уйнаучы көндәшләребез белән дә танышып узыйк. Без хөрмәт иткән, сез яраткан, безнең яраткан шулай ук Люция Мусина һәм Айгөл Бариева. Рәхмәт. Алкышлар, алкышлар көчлерәк. Бер-беребезгә куллар чабып алыйк. Күреп торасыз, дуслар. Гел кызлар гына бүген. Кызларны гына сынап карыйбыз уенда. Хәл әхвәлләр ничек? Аллага шөкер. Шәп. Шундый тыныч кына, Аллага шөкер, әйбәт. Әллә Аллага шөкер, бик шәп. Менә шулай булырга тиеш. Җырлау килгән шәп булырга тиеш. Җырлау киләге шикелле болай булып торырга тиеш. Инде хәлләрне белдек, кәефләрне белдек. Уенны башлап җибәрер алдыннан һәр команданың да бер матур исеме булырга тиеш. Сезнең команданың исеме ничек була? Айлю. Айлю? Әйе, менә уйлап кара әле, нишләп шундый? Айлю. Билгеле инде, уйлап та торасы түгел. Менә бит. Исемнәренең башларын алганнар да матур итеп үзләренә бер команданың исемен Айлю командасы дип кушканнар. Айлю командасы. Айгөл Бариева һәм Люция Мусина. Икесе дә ике бала тәрбияләүче әни, уңган хуҗабикәләр. Матур җырлаудан тыш Айгөл Бариева да, Люция Мусина да татар эстрадасы белән яхшы таныш. Шулай булгач, алар инде җиңде дигән сүз. Бу дөреслеккә туры килерме? Карыйк. Һәм сезнең командага да исем кирәк. Яхшы кәеф. Яхшы кәеф командасы. О, менә бит. Яхшы кәеф командасы Лилия Хайруллина һәм Диана Гиззатуллина. Яшь талантлы җырчылар бер команда булып көндәшләргә каршы көрәшәчәк. Яшьлек дәрте Лилия Хайруллинаның үзгәрешләре аларга җиңәргә булышыр дип өметләнәбез. Яхшы кәеф командасына Айлю командасы. Һәрберегезнең дә инде сигналлар, кычкыру тавышлары булырга тиеш. Ансы сезнеке була. Кем дип кычкырырга тиеш буласыз? Без. Без дип кычкырабыз, әйме? Һәм инде сез алдан җавап бирәсегез килсә, сез кычкырырга тиеш буласыз. Әзер. Әзер дип кычкырабыз, әйме? Баштан шул сүзләрне әйтәбез, аннан җавапны әйтәбез инде. Аллага тапшырдык, таныштык, кәефләре шәп, уенны башлыйбыз. Беренче турны башлап җибәр алдыннан инде Диана синең белән сөйләшеп алыйк әле. Team TV Production белән матур иттереп клип төшерткәнсең икән. Төшерттеңме? Әйе. Карадык, күрдек, бик шәп чыккан. Чиратта тагын нинди клип төшертергә исәп? Туйларда җырыңа клип төшергә. Планнар, хыяллар, әйме? Шулай булсын, әйбәт булсын, яхшы булсын, Диана. Туйлардасына да, туйсызына да, нинди матур җырлар бар, барсына да клип төшертеп, иң мөһиме, тамашачы яратып кабул итсен, яме? Уңышлар! Уңышлар һәрберебезгә дә уңышлар телим беренче турда. Хәзер без сезнең белән уйный башлыйбыз. Экран белән экранда өч сурәт пәйда булачак. Сезгә бары тик шушы өч сурәткә карап, нинди җыр яшеренгәнен генә әйтергә кирәк була. Җиңел, җайлы, аңлашыла, шулай бит? Карыйбыз экранга. Нинди җыр яшеренгән менә шушы өч сурәттә? Кем башкара, нинди җыр, кояш, менә календарь, 2016 ел дигән әле, май, Уфа. Э, исемен белмибез, ләкин сүзләре точно май кояшы дигән сүзләре точно бар анда. Әйе, май кояшы. Май кояшы точно бар. Май кояшы ә менә, Ә менә кем җырлый яисә Филүс Кагиров или Гөлназ Асаева или или Әнвәр Нургалиев өчесенең берсе инде. Или Айдар Галимов. Әйе. Бөтен башка җырчыларны әйтәсең. Бөтен Уфадан җырчыларны белеп бетермибез шул. Конкретты, конкрет җавап. Ярар, Айдар Галимов булсын. Айдар Галимовның нинди? Май кояшы. Ну, менә дөрес бит инде, дөрес. Айдар Галимов, май кояшы. Балкып килче яныма сөю тулы йөрәк. Ату белмибез дисез. Менә бит, кыек атып. Өметсез түгел икән әле без. Әйе, әлбәттә, әлбәттә. Дәвам итәбез. Вперед! Әйдә, әйдә, сандугач. Ой, бу бит инде Фирдүс Тямаев, Фирдүс Тямаев. Фирдүс Тямаев, әйдә, әйдә, сандугач. Дөрес, дөрес. Вперед дип. Нурлат булгач. Әйдә, сандугач, үтә син теләгемне. Син генә уңый аласың минем яшь йөрәгемне. Впередын күрү белән инде Нурлатны куймасалар да уже билгеле. Чыннан да сандугач. Ә 10 баллны сезнең командага биреп куябыз. Дәвам итәбез. Ага. Ага. Моны инде, моны инде Айлю командасы иң беренчеләрдән Бу Лилия Муллагалиева, без бит авыл кызлары түгел микән случайно? Шулай. Случайно. Бәлеш тә пешерәбез, тракторда да җыри беләбез. Э, һәм без Актаныш кызлары. Җавап? Менә бит. Без бит авыл кызлары. Утта янмый, суда батмый, авылның йолдызлары. Әлбәттә дөрес, әлбәттә җыры да дөрес, рәсемнәре дә туры килә. Җавап та дөрес. 10 балл, 10 балл, 20 балл булды. Күчәбез, дәвам итәбез. Чираттагысына. Рөстәм Закиров, Шалым чаналары. Каян белдегез? Белмим инде каян белгәнмендер. Иң яраткан җырчысы бит ул аның. Аларның бөтен Әле сез репертуарын аны белә. таныштыр да. Әйе. Чыннан да Рөстәм Закиров өч пошалым чанасы. Чанасыла Җәйләр җитсә арбасы Җырлап үтсәң сизелми дә өч пошалым арасы. Өч пошалым арасы дип Рөстәм абый җырлап җибәргән булыр иде үзе монда булган булса. Но бездән сәламнәр әйтерсез, яме, Ярый, Рөстәм. рәхмәт. Шулай итеп, дуслар, инде беренче тур ахырына якынлашты. Тагын ул манны сезгә бирәбез дә, күчәбез икенче турга. Икенче тур, икенче турга күчкәндә инде менәкә өч пошалым дигәч, Рөстәм Закиров дигәч, Люция ханым, сезгә шундый сорау бирим әле. Шулай ук сез дә MTV Production белән клип төшерттегез. Клибыгызны карадык, күрдек. Ират ролендә башка Ират. Рөстәм абый ник катнашмады? Ник ул түгел? Мин актер түгел, матур итеп уйный белмим ди. Шуның өчен Ирек Хафизов актер булгач бик матур уйнар ул дип катнашмады. Ә, шундый сәбәп тапты инде. Әйе, шундый сәбәп тапты. Тыныч кына, технично гына, матур гына мине яфаламагыз диде инде. Аңлашылды, аңлашылды. Ярар, киләсе клипларда Алла бирсә катнашыр әле, әйме? Әйе, Алла бирсә. Шулай булсын. Икенче турда, дуслар, без уйныйбыз хәзер сезнең белән җырлар. Монда җыр яшеренгән. Җырны табырга кирәк. Җырның бары тик сүзләре сүз тезмә булып чыга. Җырның уртасыннан, ахырыннан булырга мөмкин, башыннан булырга мөмкин. Буталган алар. Хатын-кыз логикасы шикелле. Менә шуны бергә кушып, нинди җыр икән? Карыйбыз. Күзләрең күк. Кемнең җырында шундый сүзләр бар? Нинди җырда күзләрең күк? Истәме икән? Шундый рәхәт сезнең белән. Йөрәгеңне яргалама. Әйдә тагын бер сүзенә күз салыйк әле. Ага. Сизәм, күрәм, йөрәгеңне яралама. Истәме икән, күзләрең күк. Бу рэптыр инде берәр нинди. Ансы булса мин белер идем инде аны. Ансы Ул булса җыр син булса. белер идең. Ә бу э, ни? Э, бу Лилия Хәйруллиның җыры түгелме? Юк, Лилия Хәйруллина Лилия Хәйруллина үзе белер иде аның Үзе җырын. белер иде Ә әле. может син специально әйтмисеңдер? Юк, аңлыйм, беләм, сизәм, күрәм, йөрәгеңне яралама. Яшь кызлар, ханымнар бу җырга инде болай итеп, болай итеп тә җырлыйлар. Яшь кызлар булгач Әнвәр Нургалиевтыр инде бу. Әнвәр Нургалиевның нинди җыры? Йөрәгеңне яргалама. Син, син шул дисең микән түгелме? Ансы да бар, но ул түгел. Әнвәр Нургалиев нәрсә ди? Нишләмичә кочаклама ди? Яратмыйча кочаклама. Яратмыйча кочаклама. Шулай ди, шулай ди. Дөрес әллә? Әстәгъфирулла. Яратмыйча кочаклама. Сизәм, күрәм, аңлыйм, беләм, йөрәгеңне яргалама. Дип җырлый Әнвәр Нургалиевич. Була алмады Нургалиев та. Шулай дисәк тә шатлана инде ул, куана. Но моны 10 баллны инде бергә-бергә ерып чыктык, шуңа күрә бишәр балл бүлеп бирәм инде мин сезгә, яме. Ярар, без риза. Дәвам итәбез. Икенчесе менә тормыш бармый, түзмичә. Рамил Галимҗанов түгелме? Түзмичә булмый дип җырлый. Конкрет җавап кирәк. Түгелме, болай микән? Ну, Рамил Галимҗанов. Рамил Галимҗанов? Җыры? Җыры? Ну, исемен белмим инде, түзмичә булмый. Түгелме? Түзмичә булмый, дөрес. Түзмичә булмый, Рамил Галимҗанов. Түзмичә булмый, Көннәр сыналмый, сынауларсыз бу тормыш бармый. Чыннан да түзмичә дә булмый, сынауларсыз да тормышы да бармый, дөньясы да бармый. Ун балсыз да бер кая бармый. Тагын ун балл сезгә. Дәвам итәбез. Лилия, Диана, бу уенда сез дә катнашасыз, яме? Рәхмәт искә төшергән өчен. Әйе. Ату Онытылып рәхәтләнеп киттек карап бераз. кына утырасыз. Сөеп туймас. Ата-аналар. Сөеп туймас ата-аналар. Яратып, яратылып. Яратып, яратылып. Диана, Уйлыйбыз. Ходаем бүләге. Ходаемның бүләге. Гүзәл Уразова түгелме? Уразова. Ашаган инде. Гүзәл Уразова түгелме? Гүзәл Әйтегез, әйт, әйт, кайсыгызныкы? Ә, Ә, ну, балалар, Гүзәл Уразова, Гүзәл балалар. Лилия беренче башлаган иде, Ә, башламасагыз. Нәрсә диле? Гүзәл Уразова балалар. Гүзәл Уразова балалар. Дөрес, Гүзәл Уразова балалар. Бүләге ул Сөеп туймас газиз балалар яратып, Көе белән аңлашыла. яратылып яши Бик бәхетле ата-аналар. Дибез дә сезгә рәхмәт әйтеп, 10 баллны хәзер сезгә бирәбез инде. Рәхмәт. Үзегезгә рәхмәт безнең белән уйнаганыгыз өчен, яме? Шулай искә төшереп тор, яме уйнагыз дип. Ярар, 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 ярар. Китәбез алайса. Булдыра алганча инде. Дәвам итәбез. Шырык, шырык. Чирик, чирик. Синең җыр түгелме бу? Белмим бит. Кычыткан чыпчык түгелме? Кычыткан чыпчык түгел. Кычыткан чыпчык, әйе. Әйе. Шул, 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 шул. Рифат Зарипов кычыткан чыпчыгы. Без дә мин әйттем беренче. Синең җыр түгелме генә дидең? Шулай, дөрес, дөрес, әйе, чыннан да кычыткан чыпчыгы. Икебезгә дә бишәр. Бишәр баллы бүлеп бирәм. Күрдем шунда белдем. Яратуның чып-чынын. Шырык, шырык көлеп торган. Син кычыткан Әйе, чыпчык. син кычыткан чыпчыгы. Үзем дә бутаганып беттем инде хәзер. Нәрсә шуларга. Бу уен өчен сезгә 5 баллны биреп куябыз. Дидем инде 5 балл. Барыгызга да рәхмәт. Эфирда җырлау тапшыру дуслар, без инде матур иттереп кызганнан кыздырып, гөрләгәннән гөрләтеп үзебезнең җырлау тапшыруын дәвам итәбез. Өченче тур, өченче турга күчер алдыннан Айгөл ханым, Әү. күршем, Әйе. шулай димме, күршекәем. Без бит күршеләр, шуңа күрә мин инде артист буларак кына түгел, сезне сәяхәтче буларак та бик яхшы беләм. Әйе. Инде интернетлардан да карап торабыз, күзәтеп торабыз, инстаграмнардан да. Чиратта кая ял итәргә барасыз? Безне котыртып. Тиздән белерсез, Алла теләсә. Әйтмим пока. Ах, Мин гомумән алдагы планнарны әйтергә яратмыйм. Чөнки алдан кычкырган әтәчнең тормышка ашмавы бар ул планнарның. Шуңа күрә менә баргач, килеп төшкәч күрерсез яме. Ну только, пожалуйста, интернетка куегыз яме. Обязательно ничек инде ансыз булмый. Все, көтеп калабыз. Сәфәрләрегез уңышлы булсын. Рәхмәт. Исән сау барып, сау сәламәт әйләнеп кайтырга да насыйп Амин, булсын. амин. Үзегезгә рәхмәт. Хәзер өченче тур кызыклы тур бу. Монда теге уйлап, әллә нәрсә эшләп, баш ватып утырасы түгел. Монда бары тик сез белгән, без белгән артистларны бергә кушканнар да бер матур гына артист килеп чыккан. Менә кем белә кемне кушылганын бары тик сезгә генә әйтәсе була. Карыйбыз экранга. Без Артур, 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 Артур Мингазов Артур Мингазов һәм Айрат Сафин. Салават Миниханов. Баштан үзебезнең без дигән әзер дигән әйберләрне әйтәбез, аннан соң гына. Алай Лилия, без дидең. Айрат. Айрат Сафин һәм Артур Мингазов. Дөрес, дөрес. Менә Ә, 10 да? балл сезгә. Айрат Сафин белән Артур Мингазов, дөрес. Дәвам итәбез. Онытмагыз, баштан үзегезнең кычкыру сигналларын әйтергә кирәк. Әзер. Без әзер. Әзер, әзер, әзер әйттегез. Кем бу? Так, так, так. Бу теге нинди? Гөлназ Солтанова белән Гөлназ Солтанова белән. икенчесе Тегесе кем соң? Эльвира Сулейманова түгелме? Юк, Без- ул түгел. Ул түгел. Без Ә кем соң? 3, Күлмәге таныш Ике. инде. Таныш. 1, җавап. Гөлназ Солтанова. әйтеп карыйм Ага, инде. Гөлназ. Ней, Эльмира Калимуллина Һәм һәм Гөлназ Султанова. дөрес. Дөрес. Эльмира Калимуллина, Гөлназ Султанова. Эльмира Калимуллина. Но, ничек дип әйтик инде? Гөлназ Султанова дип сез әйттегез, Эльмира Калимуллина дип сез әйттегез, шуңа күрә Башта Бишәр? без диергә кирәк, яисә ничек әле икенче сүз? Әзер без, әйе, әйе. Дәвам итәбез. Әзер. Менә әзер. Сездән тыңлыйм җавапны. Вадим Захаров һәм э, Илдар түгелме Илдар или Вад... Илдар Әхмәтов. Илдар Әхмәтов. Дәрес, дәрес, дәрес. Вадим Захаров һәм Илдар Әхмәтов. Икесен бергә кушкач, нинди матур гына артист килеп чыга икән. Әйе шул. Сокланып карап туймаслык. Зифа буегызга да дияләр. Дәвам итәбез. Әзер. Әзер, әзер командасыннан. Гөлназ Сарипҗанова Гөлназ белән Сарипҗанова. һәм Гөлназ Шәрипҗанова белән Асты, асты кем? Асты кем? Асты кем, өсте кем, уртасы. Гөлназ ни ни Гөлназ Сираева. Ә? Яхшы кәеф командасы. Гөлназ Шәрипҗанова белән Гөлназ Аңлашылды бит әле. Бик аңлашылып бетми бит әле бу. Гөлназ Сира э, Гөлназ Шәрипҗанова точно инде. Әйе, әйе, башы, башы. Ә берсе Эльвира Хаматова. Дөрес! Менә бу нәрсәсе буенча таныдым. Только аның бар шундый ямочка. Мондагы, мондагы ямочкасы Әйе, буенча. только шул ямочка аша таныдым. Менә шул ямочка сезгә 10 балл алып та килде инде. Аллага шөкер. 10 балл. Дәвам итәбез. Без Без, без. Хаким, Әнвәр Хаким һәм Әнвәр Нургалиев. Афәрин, 10 балл кызлар сезгә. Менә бит, дөрес җавап, тиз-тиз уйныйбыз, балларны алабыз һәм дәвам итәбез. Әзер. Без Әзер. Рифат Зарипов. Рифат Зарипов һәм ни? Теге, гитарада уйнаучы кем әле? без без Әйе, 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 әйе. Кем әле ул? Исеме, исеме, ни? без әйтикме? Әйдә. Илшат Хамадиев белән Ришат Хамадиев. әйе. Рифат Зарипов. Ну, бишәр бишәр инде монда. Без Рифатны әйттек. Чыннан да, инде мин сезнең белән бәхәсләшеп тә утырмыйм. Дөрес, дөрес әйттегез. Бишәр баллы бүлеп бирәбез Илшат Хамадиев һәм Мондый пиджак үзебез. синдә генә, мондый костюм синдә генә бар. Татар Конечно, эстрадасында. конечно. Да. Рәхмәт, Эй, рәхмәт инде. Шундый приятно уйнаган саен уйныйсы килә кызлар белән. Мактап кына торалар. Мактап кына торалар. Инде өченче турда ахырына якынлашты. Хәзер иң кызык дүртенче турга күчәбез. Дәвам итәбез, дуслар. Лилия. Әү. Ва, менә бит. Ау дип сразу каршы алып торасыз. Йоу дип әйткән шикелле мин аны читтем. Синең мин үзгәрдем дигән шоу булды. Менә шушы үзгәрешләр алда да көтеләчәкме, булачакмы? Сөйлә шу шоу турында, үзгәрү турында. Үзгәрдем бит инде. Шуның белән җиткән дип уйлыйм. Әлбәттә инде, мин һәрчак теге төрле образлар үземә киеп карарга яратам дип әйтим инде. Кызыклы бит бу, минем уйлавымча, кеше өчен. Әлбәттә, киләчәктә программалар булачак дип уйлыйм. Ә менә кайсы якка тагын үзгәрермен, ансын әйтә алмыйм. Бәлки үзгәрермен, бәлки юк. Ага. Но синнән барысын да көтәбез инде без, Лилия, әйеме? Кайсы нәрсә телисең, ничек телисең, ничек үзгәртә аласың үзеңчә матур иттереп, дөрес якка үзеңнең күңел халәтеңә туры килә торган Син рәхәтләнеп. үзгәрә аласың, безнең җырдагыча. Син үзгәрә аласың дип тә җырлыйсыз бит әле сез. Афәрин, юлдаш булсын, уңышлар сезгә. Иң изге теләкләр генә телибез инде. Менә дүртенче турда уңышлар юлдаш булырмы сезгә? Ансын уен дәверендә белербез. Дуслар, хәзер сезнең команда белән уйныйбыз, яхшы кәеф командасы белән. Тыңлыйбыз бер җырны. Җырның бер урынында сүзе төшеп калган. Шушы сүзне сез үзегез уйлап табырга тиеш буласыз. Әгәр таба алмасагыз, мин сезгә вариантлар тәкъдим итәм. Шушы өч варианттан сайлап алырга тиеш буласыз. Дөрес туры килсә, баллар сезнеке, туры килми икән, баллар кыйгак. Тыңлыйбыз җырны. Гомер ташкындай юргый да, үтә ул сизелми дә. Фанилектә безнең яшәү бер. Фанилектә безнең тормыш бер татлы мизгел генә, бер татлы шәрәп кенә, бер татлы минут кына. Мизгел генәдер инде ул. Өченче вариант лучше. Минут. Тагын бер тапкыр тыңлап булмыймы? О! Әлбәттә була, ничек булмасын. Бу җырны без театраль солянкада җырлаган идек. Гомумән башка сүзләр белән. Шуңа күрә мин теге сүзләрне истә калдырдым, боларын белмим. Әйдә, тагын бер тапкыр тыңлыйбыз инде алайса. Гомер ташкындай юргый да, үтә ул сизелми дә. Фанилектә безнең яшәү бер. Мизгел генәдер инде ул рифма буенча Бер карасак. татлы мизгел генә, шәрәп кенә, минут кына. Кайсысы? Беренче вариант. Мизгел генә. Мизгел генә. Әйе. Мизгелне калдырабыз. Калдырыйк инде. Ярар, тыңлап карыйк, нәрсә дип җырлый икән Раяз Фасихов. Гомер ташкындай юргый да, үтә ул сизелми дә. Фанилектә безнең яшәү бер татлы мизгел генә. Молодцы! Афәрин! Бер татлы мизгел генә. Менә бит, ничек инде әйе, бер шәрәп кенә булсын инде, әйеме? Әлбәттә. Менә туры килми торган сүз. Тагын берсен тыңлап карыйбыз. Шулай ук дөрес җавап бирәсез икән, тагын баллар куябыз. Яратып сөеп яшәргә язсын гомергә. Җан яраткан ярлар белән бергә. Җан яраткан ярлар белән бергә мәңгегә, гомергә Дубайда. Гомергә туры икән. Кайсысы туры килә? Җан яраткан ярлар белән бергә мәңгегә, җан яраткан ярлар белән гомергә, җан яраткан ярлар белән бергә Дубайда. Дубайда түгел инде. Түгел инде, Татарстанда, түгел инде. әлбәттә. Юк инде. Тагы бер тапкыр тыңлыйк та. Лилия! Мөмкин булса. Тыңларга түгел монда бит инде җан яраткан ярлар белән бергә мәңгегә, җан яраткан ярлар белән бергә гомергә, җан яраткан ярлар белән бергә Дубайда. Мәңгегә. Мәңгегә? Мәңгегә калдырабызмы? Дубайда прикольно бит инде. Юк. Прикольно инде, ансы прикольно да. Кайсын әйдә, әйтәбез, соңгы. Әйдә мәңгегә. Мәңгегә, гомергә, Дубайда. Мин гомергә дип уйлыйм инде. Син гомергә дип уйлыйсың. Мин гомергә, ул мәңгегә дип уйлыйм, мин гомергә дип уйлыйм. Әйдә, Суефа, и кайсыгыз җиңә? Фа. Әйдә. Әйдә. Суефа. Всё, син җиңдең. Мәңгегә. Мәңгегә дип калдырабыз. Гомергә. Тыңлыйбыз? Яратып сөеп яшәргә язсын гомергә. Әйе, мәңгегә гомергә Җан яраткан ярлар белән бергә гомергә. Бергә гомергә булды бу кызганычка каршы. Менә Суефада җиңсәң дә, бусында җиңә алмадың. Баллар кыйгак оча. Лилия, борчыласы түгел. Бу- Син дөрес юлда идең, син үзгәрә аласың икән әле чыннан да. Бик зур рәхмәт, бик зур рәхмәт. Кичә киләбез Айлюк командасына. Ә бездән керәсез инде. Көлмибез, көлмибез. Без сезне сынап кына карыйбыз. Ничек матур сүзләр табырсыз микән, дөрес сүзләр туры китереп әйтерсез микән? Тыңлыйбыз җырны. Батса да кояш һичшиксез ышан, Безнең таңнар сызылып атар. Чәчкәнең иң яхшы көн дигән җырыннан безнең таңнар сызылып атар икенче яктан, безнең таңнар сызылып атар Казан ягыннан, безнең таңнар сызылып атар болыт артыннан. Икенче яктандыр инде. Казан ягыннан түгел, болыт Безнең артыннан. таңнар сызылып атар икенче яктан, Казан ягыннан, болыт артыннан. Болыт артыннан ук белмим инде. Тагы бер тапкыр тыңлыйм әле, пожалуйста. Тагын бер тапкыр тыңлап карыйбыз, әйдәгез. Бер яктан батса да кояш һичшиксез ышан, Безнең таңнар сызылып атар. Икенче яктан. Шундый икесе дә бер сүздән, бер ничектән, бер авыздан танып. Ну, тыңлап карыйк. Бер яктан батса да кояш һичшиксез ышан, Безнең таңнар сызылып атар. Икенче яктан. Әй, афәрин, афәрин, кызлар. Менә бит. Таш төгәл өстенә бастыгыз, туры китердегез. Ун баллык иттереп булды Аллаһ бу. шөкер. Дәвам итәбез. Чираттагысына колак салабыз. Синең өчен, синең өчен, синең өчен минем сөюләрем. Синең өчен, синең өчен, синең өчен янып йөрүләрем. Син генә ул, син генә ул, син генә ул минем сөенечем. Яшим бары, яшим бары, яшим бары. Яшим бары, яшим бары, яшим бары синең өчен, яшим бары, яшим бары Азат өчен, яшим бары, яшим бары ашар өчен. Синең өчен. Синең өчен. Кем өчен инде? Уйлагыз, уйла. Синең тагын бер Азат тапкыр. өчен түгелдер инде. Синең өчен, яшим бары синең өчен, Азат өчен, ашар өчен. Ашар өчен дә түгел, Азат өчен дә түгелдер инде. Юк инде. Синең өчен. Синең өчендер. Синең өчен яшәсәм, Азаты да булыр, ашавы да булыр, калганы да булыр. Алсуы да булыр. Алсуы да булыр. Әйдәгез, тыңлап карыйбыз дөрес вариантны. Синең өчен, синең өчен, синең өчен минем сөюләрем. Синең өчен, синең өчен, синең өчен янып йөрүләрем. Син генә ул, син генә ул, син генә ул минем сөенечем. Яшим бары, яшим бары, яшим бары синең өчен. Синең өчен. Менә бит, менә бит. А, Курктым инде, неужели Азат килеп чыгар дип. Аларга хәзер Азатларга, Алсуларга ашар өчен дигән туры килми. Аларга икесе дә диетадалар. Әйе шул. Аны Инстаграмда, интернетта күрсәтеп торалар. Шуңа күрә дөрес җавап шушы булды. Бик зур рәхмәт сезгә. Сез бу уенда 20 балл оттыгыз бит. Ура! Рәхмәт. Бик зур рәхмәт үзегезгә. Инде тагын бер тур уйнап алыр идек без сезнең белән, но безнең вакыт ахырына якынлашкан. Җырлау икән инде әле генә башлап җибәргән булсак, килеп тә җиткәнбез ахырына. Менә хәзер иң кызык вакыт. Кайсыгыз ничә балл туплап, кайсы команда җиңде икән? Үзегез ничек уйлыйсыз? Әйтәсе килми. Тигез номер? Әйтәсе килми. Әйтәсе килми? Әйе. Тигезме? Диана, син кем дип уйлыйсың? Ну ярар, безгә скидка без бит олы яшьтәге апалар. Алай димәгез әле. Алай гына җиңел генә котылмагыз әле. Кызлар, кыз япь-яшь кызлар. Монда бернинди тел-теш тидерерлек урын юк. Ярар, инде бер-берегезне уйлап утырсагыз да, уйламасагыз да, мин барыбер әйтәм. Ну, бик күпкә дә түгел, бик әзгә дә түгел, беразга гына өстенлек белән Айлюк командасы җиңеп чыкты. Рәхмәт сезгә! Һәм инде безнең яхшы кәеф командасына да бик зур рәхмәт. Сезнең кәефләрегез һәрвакытта яхшы булсын. Көлеп торыгыз, уйнап торыгыз, елмаеп торыгыз. Үзгәреп торыгыз, кызлар. Уңышлар сезгә. Инде чыннан да, кызлар, безнең җырлау тапшыруын хөрмәтләп, олылап, зурлап, үзегезнең вакытыгызны кызганмыйча безнең белән бергә булганыгыз өчен, тамашачыларга булган сүзләребезне, фикерләребезне җиткерә алганыбыз өчен, аларга бик зур рәхмәт, сезгә бик зур рәхмәт. Иҗат кешесенә нәрсә телисе килә? Иҗат чишмәләребез саекмасын. Халкыбызны, милләтебезне шатландырып, сөендереп, куандырып, матур җырларга төреп кенә яшәргә насыйп булсын. Амин. Рәхмәт чакыруыгызга. Рәхмәт. Рәхмәт. Матур җырлар белән сау булашыйк әле, дуслар. Тышта кыш диләр, ә мин ышанмыйм. Язгы киңлеккә, назга очам мин. Канатларымда йолкынган үзе, ак каурыйлары тыштан йөзли. Кыш кыш икәнен үзем дә беләм. Назны күмде кыш карлары белән. Кыш та кыш диләр, һаман ышанмыйм. Бу халәттә тик назга очам мин. Кыш кыш икәнен үзем дә беләм. Назны күмде кыш карлары белән. Кыш та кыш диләр, һаман ышанмыйм. Бу халәттә тик назга очам мин. Очалмагач әгәр, нигә соң канат? Ат син аларны, ат йолыккалап. Безләргә очу, күмеп дөньясын. Авырыйларым хет, кар булып яусын. Кыш кыш икәнен үзем дә беләм. Назны күмде кыш карлары белән. Кыш та кыш диләр, һаман ышанмыйм. Бу халәттә тик назга очам мин. Кыш кыш икәнен үзем дә беләм. Назны күмде кыш карлары белән. Кыш та кыш диләр, һаман ышанмыйм. Бу халәттә тик назга очам мин. Керфеген тапсын аклардан акның, урамнан барган сөйкемле затның, чыллансын күзе ул гүзәл затның. Бу халәттә мин паклардан пакмын. Кыш кыш икәнен үзем дә беләм. Назны күмде кыш карлары белән. Кыш та кыш диләр, һаман ышанмыйм. Бу халәттә тик назга очам мин. Кыш кыш икәнен үзем дә беләм. Назны күмде кыш карлары белән. Кыш та кыш диләр, һаман ышанмыйм. Бу халәттә тик назга очам мин. Кыш та кыш диләр, һаман ышанмыйм. Бу халәттә тик назга очам мин. Бу халәттә тик назга очам мин.